Sizin bilen Alina Sağ, biz bugün ясовичийный матур прическа кыска шешке башлайбыз. Birinchi прическа. Экспрессда заколки сатып алырга киңеш итмим. Шешләрне тарыйбыз. Минем озын щелка бар, шуңа күрә заколка белән сугу өчен идеаль вариант. Минем көндәлек прическам. Заколкаларны көн сайын алыштырырга мөмкин һәм һәр вакыт төрле уникаль булырга. Икенче прическа. Шешләрне бергә җыябыз. Кечкенә һәм зур шеш чыбыкларны. Җитди булырга мөмкин һәм күңелле. Өченче прическа. Без бөтен шешне алырга тырышмыйбыз. Шешнең бер өлешен генә алабыз. Чолку тышка калдырабыз. Калган шешләрне завит булырга мөмкин. Эш һәм бәйрәмнәр өчен килешә. Дүртенче прическа. От койрыгы барысыны да танылган. Рәвеш уйналы күренә. Бишенче прическа. Косичканы үрәбез. Заколка белән ябыштерәбез. Бик назлы тоела. Надеюсь, sizge ошады прическалар. Миңа лайк куйгыз, кушылыгыз. Сезнең белән булды Алина Сağ. Сау булыгыз, дуслар.